Әссәламу алейкум, дуслар. Бүген әлифбабызның з хәрефе язылган битен ачабыз. Һәм андагы беренче сүз зәйтүн. Гарәп телендә зәйтүн сүзе майлы агач мәгънәсенә ия. Зәйтүнне элек Зиадун исемле Кытай портыннан кайтарганнар. Рифгат Әхмәтьянов зәйтүн сүзе дә шул атамадан килеп чыккан дигән фикердә. Инҗир сүрәсе инҗир һәм зәйтүн агачы белән ант итүдән башланып китә. Бу аятны зәйтүн аяты дип тә атыйлар. Зәйтүн агачы Коръәндә Нур сүрәсендә дә телгә алына. Аллаһ җирне вә күкләрне кояш вә ай белән яктыртучыдыр. Аллаһ нурының мөмин күңелендә мисалы, эчендә шәм янып торган өйнең тәрәзәсе кебидер. Ул шәм пыяла эчендәдер. Лампа 5 зур йолдызның берсе кебидер. Ул лампа уты яндырылыр зәйтүн агачының мае белән. Ул агач көн чыгышында да түгел, көн батышында да түгел, урталыктадыр. Тәфсирчеләр монда зәйтүн мае яктысының ислам нуры белән чагыштырылуын һәм исламның көн чыгышка да, көн батышка да бердәй таралачагы турында хәбәр күрәләр. Зәйтүн зәйтүнә исем булып та йөри. Бу егет достанында да чит ил егете зәйтүн исемле. Гарәп телендә куе яшел төсне дә зәйтүнә диләр. Фарсы теленнән кергән бик матур сүз бар бездә. Ул зәнҗәбил. Имбир тамырын шулай атыйлар. Зәнҗәбил тропикта һәм субтропикларда үсә торган аш тәмләткеч һәм дару үләне. Кайбер чыганакларда җәннәттәге зәнҗәбил елгасы да телгә алына. Дәхи алар тәмле суларың эчерелмеш булырлар. Ул суның катыштырылган тәме зәнҗәбил кебидер дигән сүзләр бар Коръән тәфсирендә. Зимагур сүзе үз мәгънәсе өчен артык романтик яңгырый кебек. Ул электә брамат, люмпен, бурлак дигәнне аңлаткан. Сукбай дигән мәгънәсе дә бар. Әлеге сүз русча зимагор сүзеннән, ягъни кышын кайгыга төшүче дигәнне аңлаткан сүздән. Зимагурның аягында аршын ярым чабата, кәркешен урый-урый, караңгы төн таң ата дигән халык. Зират сүзе гарәпчә зыярат дигәннән килеп чыккан. Себер якларында зиратны кырбаш дип тә атыйлар, изгеләр зираты анда астана дип атала. Зиратта агач утырту татарларда, болгарлардан ук килә. Элек татар авылларында догачылар булмаганга, кайын агачлары дога тәслим итеп, яфракларын тәсбих тарткандай шыбырдатып утырсыннар дип, кабер өстенә мәетнең баш ягына кайын утырту кулай күрелгән. Заман сүзе гарәпчәдән кергән. Охшаш сүз чуаш һәм мари телләрендә дә бар. Хыр заман ак кул белән күкләрдә йолдыз чүпләдем дип яза Габдулла Тукай. Захир Бигиев та монда җөмлә очрый. Махруй, хейли заман хәстә улды. Бу очракта хейли заман байтак вакыт мәгънәсендә. Борынгы шәрык географиясендә заманнар күк экватор градуслары. Урынның географик озынлыгы заманнар һәм минутлар белән, географик киңлек градуслар һәм минутлар белән күрсәтелгән. Бүген мин сезгә киңәш итәргә теләгән автор да заманга бәйле. Ул Зөлфәт Хәким, бүгенге көннең прозаигы, драматургы, шагыйре, композиторы, җырчысы. Зөлфәт Хәким бүгенге татар театры сәхнәсен заманча репертуар белән баетучы төп авторларның берсе. 1992 елда беренче пьесасы куелганнан соң, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә генә дә драматургның кишер басуы, Жүләрләр йорты, Карак, Күрәзәче, Мин төш күрдем, Чапты атым Казанга, Килә ява, Телсез күке, Бит, Мылтык кебек пьесалары зур уңыш казана. 2009 елда Зөлфәт Хәким Телсез күке драмасы өчен Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Авторның 1995-1996 елларда иҗат ителгән Гынах исемле романы башка әсәрләрдән аерылып тора. Әлеге роман татар прозасының чын казанышы булды. Ул автор тарафыннан рус теленә тәрҗемә ителеп, Тресина исемендә нәшер ителде. Гынах романы кешенең күңелендә булган үзгәрешләрне сурәтләүгә корылган әсәр. Анда тирән фәлсәфә дә, психологизм да бар. Һәм бүгенге укучыга мин нәкъ менә шушы әсәрне киңәш итәргә телим. Хәзергә әлифбабызны ябып куеп торыйк.
Тапшыруыбыз Адлер Тимергалинның миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Әлифбаны сезнең белән мин, Резида Сәләхова укыдым. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.